الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Бөтен дөньяларны, бөтен аләмнәрне юктан бар итүче Аллаһ субханаһу ва тааля хамд сәбәбез булсын. Ике дөньяга рәхмәт булу җәмеш пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлламгә күңел түләбән чыккан салават шәрифләребез ирешсен. Һәм бу изге җомга көннәрендә җомга намазларына җыелган барча дин кардәшләребезгә Аллаһ Тәгаләнең рәхмәтләре булсын. Җәмәгать, инде менә шулай ишетеп беләбез Дагестанда булган хәлләрне, кайчан ислам исеме белән дөньяда бер тигез золымлык тараталар. Кешеләрне үтерәләр. Бер теге шундый гаделсезлек кылалар. Һәм шуның нәтиҗәсе нәрсәдә? Исламга тап төшә. Мусульманнарга зыян килә башлый. Мәчетләрне тикшерәләр. Мәчетләрне ябалар. Әйе, бәлки Татарстанда ул әйбер бик сизелмидер. Ләкин менә тыштарак бераз, читтәрәк булган шәһәрләр белән сөйләшеп карасаң, анда бик зур мәшәкатьләр килеп чыга. Инде башта берничә вакыт элек хатын-кызлар, мусульман хатын-кызлары турында сөйләсәләр иде, никаб турында. Никабны тыерга кирәк дип. Никаб нәрсә ул? Шул битне каплап йөрергә дигән әйбер. Хәзер инде менә бу Дагестанда булган хәлләрдән соң яулык турында сөйләшә башладылар инде. Хатын-кызларга яулыкны тыерга кирәк. Яулыкларны кимәсен. Менә бүтән дәүләтләрдә кебек, Европа якларында кебек Шул яулык кигән өчен штраф салалар. Менә без шундый хәлгә исламны калдырабыз, җәмәгать. Менә шундый кешеләр, кем менә шундый эшләр эшлиләр, алар инде үзенчә бер изгелек кылабыз дип инде саныйлар, ләкин асылда җәмәгать ул инде зыяннан башка, гөнаһтан башка анда бер нәрсә юк. Һәм шуның сәбәбе нәрсәдә, җәмәгать? Наданлык. Мусульман кешенең наданлыгы. Ислам динен белмичә, ислам динен өйрәнмичә, бераз матуррак сөйли торган кеше очрый да, интернеттамы, каямы, ютубтамы, һәм шул кешенең сүзенә ышана. Менә ул дөрес сөйли дип. Менә аның фикере дөрес дип, шул кеше бер ялган сөйләүче, бер исламның дошманы булган кешегә ияреп китә. Наданлыгы белән. Һәм җәмәгать ул наданлыкның тагын да куркынычлырак күренеше ул тәкәбберле наданлык. Нинди ул тәкәбберле наданлык? Кеше үзен надан иттереп санамый, танымый. Кеше үзен бер ислам динен белүче, бер зул галим иттереп таный. Мин беләм, менә бу сүз дөрес, менә бу сүз дөрес түгел, менә бу дөрес сөйли, менә тегесе дөрес сөйләми дип, бөтен нәрсәне хөкем итеп тора. Менә ул җәмәгать, ул шул куркыныч наданлык. Бер хәл кеше әйтә, әйе, мин белмим, минем өйрәнергә вакыт юк, минем анда укырга вакыт юк, мин эштә, минем гаиләмне карарга кирәк, менә мин намаз укыйм, мәчеткә йөрим, шушы миңа җитә. Әйе, бу да наданлык. Ләкин аның хәтле хәтәр түгел. Кеше үзе наданлыгын белә, ялкаулыгы белән өйрәнәсе килми, мәсәлән. Ләкин җәмәгать менә ул кашан кеше үзе надан ителеп танымый, ул вакытта менә бу наданлыкның хәтәре, наданлыкның зыяны бик зур. Һәм аның җәмәгать ул тәкәбберле наданлыкның галәмәтләре бар. Ул галәмәтләрне әйтәм, ләкин бүтән кешене хөкем итер түгел өчен җәмәгать, үзебезнең хәлебезне карар өчен. Менә миндә ул нәрсә юк микән? Менә миндә андый хата, хат, хата юк микән дип, үзебезне тикшерер өчен. Һәм беренче галәмәт җәмәгать андый карашның теге һәрбер нәрсәгә дәлил сорау. Менә шундый сүзләр ишетәбез, менә ул сүзгә дәлил бармы, юкмы, менә аның турында нинди хадис бар, аның турында нинди аят бар дип, кешеләр дәлил сорыйлар. Ләкин җәмәгать ул дәлил сорау дигән әйбер ул галимнәргә лаеклы бер дәрәҗә. Инде гади бер кеше кайсы гарәп телен дә белми, Фатиха сүрәсен дә хата белән укый, далил дигән сүзне әйтү әллә ни зур мәгънәсе юк. Һәм э, менә андый теге хәтәрлеге нәрсәдә? Менә мондый әйбердә. Менә бер кеше килә дә, шул кешегә менә кем әйтә, мин дәлил белән яшисем килә. Мин хадисләр буенча яшисем килә. Һәм менә аның янына бер кеше килә дә, аңа сөйләп китә. Менә фәлән-фәлән далил бар, фәлән-фәлән хадис бар, менә шулай, шулай, шулай дип, һәм ул кешене ялганлый. Ул кешене үзе артыннан ияртә, ә бу кеше сизмичә кала. Аның мисалы бер вакыт шулай бер укытучы кергән дә укытырга шәкертләрне инде ислам динен сөйли башлады да һәм шунда утырган бер шәкерт бу укытучыга әйтә, миңа далил бир ди, шул әйткән сүзеңә. Менә син сөйләдең хәзер сүзеңне. Хәзер миңа далил әйт. Далилсез сөйләргә ярамый. Һәм бу галим кеше әйтте, фәлән кеше, фәлән кеше, Абдулладан, Абдурахманнан, тигендә, монда дип санап китте дә кешеләрне, шундый-шундый фәлән хадис бар дип, шул мәсьәләдә. Һәм бу шәкерттән сорый, син ризалаштыңмы дәлилгә? Риза булдыңмы мин әйткән сүзгә? Әйе, бу әйтә, мин риза булдым. Шуның хәтле озын цепочка әйтте бит инде, хәдисләрне әйтте бит инде. Мин риза булдым дип бу шәкерт әйтә. Һәм бу укытучы әйтә, мин ди сиңа хәзер монда класста укытучы, укучы шәкертләрнең исемнәрен санап чыктым ди. Теге бу шәкертнең наданлыгын күрсәтер өчен теге цепочка дөрес әйтмәде, әйтте, менә монда дусларның утыра торган кешеләрнең Абдурахман диде, Абдулла диде, тегесе диде, мондысы диде. Син ризамы ди ул дәлилгә? Бу әйтте, мин риза. Шул хәтле озын кешеләр цепочкасын әйттең. Ә ул ди, мин, мин сиңа цепочка әйтмәдем ди, мин сиңа дусларыңның исемнәрен санап чыктым ди монда хәзер. Менә җәмәгать, ул менә дәлил сорау дигән әйбер. Һәм әйе, анда аннары сүзләрне китерәләр, фәлән-фәлән зур-зур галимнәр әйттеләр, сүзне дәлил белән генә сөйләргә кирәк. Дәлилсез булган сүз дөрес сүз түгел. Әйе, андый сүзләр бик күп җәмәгать. Һәм ул сүзләр дөрес. Дөрес ул сүзләр. Һәрбер нәрсәне дәлил белән сөйләргә кирәк. Һәрбер нәрсәне дәлил белән кабул итәргә кирәк. Асылда сүз дөрес. Ләкин җәмәгать аның мәгънәсе нәрсәдә? Бу зур галимнәр бу сүзләрне кая сөйләделәр? Бу аларның сүзләрне безгә кем ирештерде? Бу сүзләрне бу галимнәр сез сөйләделәр үзләренең укучыларына, шәкертләренә. Кемнәр алар белән күп еллар укып, укып, өйрәнеп, өйрәнеп, аннары бу галимнәр бу шәкертләренә әйттеләр, далилсез сүзне сөйләмәгез. Дәлил белән генә сүзне сөйләгез. Хадискә генә таянып сүзне әйтегез. Аяткә генә таянып сүзне әйтегез. Ул җәмәгать шул үзләренең шәкертләренә, зур-зур галимнәргә кагылган сүзләр. Аның мисалы, мәсәлән, менә мин укыдым Булгарда бит инде, анда безне гарәп телендә укыттылар, укытучылар. Һәм мәсәлән, без анда класста 25 кеше утыра идек. Һәм шул укытучы безнең яныбызга кереп, безне укытканнан соң бер насыйхат әйтте, мәсәлән. Мин сезне ди, кисәтеп әйтәм, кисәтеп әйтәм, кисәтеп әйтәм, гарәп теленнән башка бүтән китапларны укымагыз ди. Шул 25 шәкерткә әйткән сүз. Гарәп теленнән башка бүтән телдә китапларны укымагыз дин буенча. Гарәп телендә генә укыгыз. Ни өчен ул шулай әйтте? Чөнки тәрҗемә иткәндә гарәп теленнән мәгънәләр үзгәрә сүзләрнең, кайбер фикерләр төшеп кала. Шуңа күрә менә бу 3 ел дәверендә гарәпчә укыган шәкертләргә бу галим кеше әйтә, сакланыгыз ди, гарәп теленнән башка бүтән китапларны укырга. Бүтән телдә укымагыз. Хәзер, мәсәлән, мин имам булып монда кайттым да, һәм сезгә бу сүзне сөйлим. Һәм монда җомгада әйтәм, сакланыгыз гарәп теленнән башка бүтән китапларны укырга. Татар телендә дә укымагыз, урыс телендә дә укымагыз, инглиз телендә дә укымагыз, гарәп телендә генә укыгыз. Мин шул сүзне сезгә хәзер ирештердем. Ләкин җәмәгать дигәндә шул 25 кешегә бу сүз файдалымы, зыянлымы? Файдалы. Чөнки ул 25 шәкерт гарәп телен беләләр. Гарәпчә китапларны укыйлар. Ләкин менә монда килеп, Шул мәчеттә җомгаларда менә бу фикерне әйтү дөресме, юкмы? Зыянлымы? Зыянлы җәмәгать. Ни өчен? Чөнки монда күбесенчә кешеләр гарәп телен белмиләр. Гарәпчә укый алмыйлар. Димәк, нәтиҗә нинди була? Гарәп китабын да укый алмыйлар. Һәм урысча да, татарча да укымыйлар. Надан булып калалар. Шул ук бер үк сүз, бер үк фикер. Ләкин бер җирдә сөйләсәң файдалы бер фикер. Шул ук фикерне икенче бер урында сөйләсәң зыянлы фикер. Менә монда да шулай җәмәгать. Зур-зур галимнәрнең әйткән сүзләре дәлил белән яшәгез, дәлил буенча тормышны алып барыгыз, динне дәлил белән генә карагыз, ул шул галимнәргә лаеклы сүз. Әйе, без андый дәрәҗәгә ирешсәк, Коръәннәрне ятлап чыксак, хадисләрне ятлап чыксак, ул вакытта бу сүзне безгә кагыла. Ләкин шундый дәрәҗәдә менә әле без гарәпчә дә белмибез, Коръән дә әле рәтләп укымыйбыз, укый алмыйбыз. Ләкин менә бу сүзне тулай тарату, ул шул наданлыкның бер галәмәте булып тора, җәмәгать. Дәлил эзләү, дәлил сорау, аннары дәлил сорап кешеләр менә шул ялган бер фикергә ияреп китәләр. Бер дошман, ислам дошманы, алар бик көчле, исламның дошманнары. Алар Коръәнне бездән яхшырак беләләр. Аеруча шундый хусусан өйрәнүче кешеләр бар аларның. Һәм алар шул гыйлемне файдаланып, аннары менә шул мусульманнарны алдалап, шундый бер кирәкмәгән юлларга алып китәләр җәмәгать. Икенче галәмәте җәмәгать, ул инде шул галимнәрне гаепләү. Менә бу наданлыкның, тәкәбберле наданлыкның галәмәте галимнәрне гаепләү. Менә бу галим дөрес сүз әйтмәде, менә тегесе галим хаталанды. Әле кайбер вакытларда шулай сөйләшәсең ул кешеләр белән, мәсәлән, хатасы бар шул каядыр анда. Әйтәсең, бу монда хата синең. Бу әйтә, юк, бу минем хата түгел, бу фәлән-фәлән галимнең фикере сүзе. Ә, ярар алайса, син галим сүзенә таянасың икән, монда алайса теге дөрес э, эшне алып барасың икән, алайса шулай эшлә, син бу галимнең сүзен алып барасың. Ярар. Аннары берничә вакыт үтә, карасаң, бу кеше теге әйткән галимнең сүзен боза. Нәрсәдер эшли, бу икенче шул ук ул әйткән галимнең сүзенә туры килми. Хәзер бу кешегә әйтәсең, туктале, син бит әйткән идең менә теге эшне эшлим бу галим сүзе буенча. Ә хәзер бу эшне эшлисең, теге галим бит алай кушмады ул эшне эшләргә. Киресенчә кушты. Һәм бу кеше әйтә, әй, ул, ул галим дөрес түгел булмаган икән. Берничә вакыт үтте дә, теге галим дөрес түгел икән, ул дөрес сүз сөйләмәде, ул хаталанды. Мин хәзер бүтән галимнең сүзен тыңлыйм. Һәм менә шулай кеше теге галимнәрне шунда ук юкка чыгара дәрәҗәсен. Менә бүген яхшы галим, иртәгә начар галим. Бүген лаеклы галим, иртәгә лаексыз галим. Һәм инде монда сүз әйтергә мөмкин. Ничек инде галим хатасыз буламы? Әйе, җәмәгать, галим хатасыз булмый. Дөрес сүз. Һәрбер кеше хаталана, ләкин безнең ни гыйлем дәрәҗәсе менә болай галимнәрне теге күтәреп төшереп торырга. Без нинди дәрәҗәдә менә шулай, менә бу галим бүген дөрес, иртәгә хата. Без каян аны беләбез? Без аны каян өйрәндек? Без ул галимнең дәрәҗәсенә ирешеп, аның хаталарын тикшерергә безнең дәрәҗәбез бармы, юкмы? Менә монда мәсьәлә җәмәгать. Мәсьәлә анда түгел, галимнәр хаталымы, хатасызмы? Галимнәр хаталы, һәрбер кеше хаталы. Анда монда проблема юк. Проблема безнең үзебезнең теге дәрәҗәбез җитәме, юкмы галимнең хатасын эзләргә, аны гаепләргә. Менә монда мәсьәлә җәмәгать. Өченче галәмәте җәмәгать, кайчан кеше ул инде менә теге мусульманнарны төрле э, төркемнәргә бүлү. Менә бу яхшы мусульман, менә бу начар мусульман. Менә моны белән аралашыгыз, менә моны белән аралашмагыз. Безнең пәйгамбәребезнең саллаллаһу алейһи вәсәлләм шундый сүзе бар, ад-дину насыйха. Дин ул насыйхәт. Бер-беребезне кайгырту. Әйе, бу кешенең хатасы бар. Син уйлыйсың, аның хатасы бар. Алайса син аңар ул хатаны аңна дәреслә. Ләкин менә бу көннәрдә бер ике көн элек Египеттан җибәрделәр, Египеттагы шәкертләр бер шундый язу, анда инде Египетта хәзер тараталар. Э, сак булыгыз, җәмәгать, анда язылган шул э, теге э, шул WhatsApp-та җибәргән әйбердә, сак булыгыз, җәмәгать, хәзер Рәсәй якларыннан Шул Узбекистан, Таҗикстан якларыннан Матуриди Ашгари кешеләре килә ди. Сак булыгыз. Алар белән аралашмагыз. Алар ди үзләрен билгеләми, үзләрен күрсәтми, ләкин алар бик хәтәр кешеләр анда язылган. Алар белән ди аралашсагыз, үзегезнең динегезгә зыян килә ди. Сез андый кешеләрне ди, алар үзләре билгеләми, сез алардан сорап, сорагыз ди теге, сорап кына алар җавап бирәләр. Менә ул Матуридиме, Ашгариме? Инде ди, алар һәр хәлдә сезгә зыян китерергә мөмкин ди, шундый теге хәбәр тараталар хәзер. Египетта менә шул урыс кешеләр арасында кем анда э, укырга киткән, менә шундый хәбәр тараталар җәмәгать. Менә Матуриди Ашари зур-зур галимнәр. Аларның әйткән сүзләре, менә китапларны тикшереп карасаң, мин аның турында әйткәнем бар инде, менә алар 1000 ел элек язган китаплар Ибн Касир булсын, Имам Навави булсын, анда э, Ибн Хаҗар аль-Аскаляни булсын, теге э, Бухариның шархын язган китаплары, хадис э, шул 15 томлы анда, 20 томлы китаплар. Анда бөтен җирдә ул Матуриди Ашгари фикере кертелгән. Чөнки ул заманда ул шул заманга туры килә торган сүзләре бар иде, галимнәрнең әйткән сүзләре. Һәм инде менә бүгенге көндә менә шул нәрсәне билге куеп, кешеләрне аералар. Менә сак булыгыз, аралашмагыз, андый кешеләрдән ерак булыгыз, андый кешеләр янына килмәгез. Менә шундый сүзләр белән мусульманнар арасында менә шундый бер дошманлык салалар. Аннары бу әйтәләр менә анда шул сообщениедә шулай язылган кызык теге алар белән сез дус яшисез ди. А менә алар матуриди кешеләре икән ди. Алар белән дус яшәргә ярамый. Менә шундый сүзләр, фикерләр кертәләр җәмәгать. Әйе, менә алар бәлки бер бүлмәдә анда яшиләр, бер общежитиедә, бергә утырышып ашыйлар, бергә тормыш алып баралар. Бер-берсенә ярдәм итәләр. Аннары, ә син кем? Ә менә мин Матуриди. А, син Матуриди, все, кит минем бүлмәдән, мин синнән яшисем килми, мин синнән бергә ашамыйм. Шундый бер нәтиҗә килеп чыга. Ни өчен? Чөнки менә бу кеше әйтә, мин шундый белүче кеше, менә бу бидагачылар, алар начар кешеләр, аларның урыннары җәһәннәмдә дип, шундый бер хөкем чыгара башлый. Менә ул җәмәгать шундый бер күренеш, наданлыкның күренеше һәм инде менә шул ислам дингә бер зәгыйфьлек кертә торган бер әйбер. Кайчан кешенең менә күңелендә мусульманнарга карата шундый бер начар фикерләр туа җәмәгать. Һәм инде дүртенче тагын бер галәмәт бар җәмәгать, андый наданлыкның кеше үзенә кагылмаган мәсьәләләрне теге кайгырта. Кечкенәдән башлап, менә мәсәлән, мәчеткә кемдер килә бер яңа кеше. Шунда ук ул үзенең фикерен әйтә башлый. Монда мәчеттә укытырга бар кешеләр, укытучылар бар, имамнар бар, аңар өйрәтергә мөмкинчелекләр бар, өйрәтүче кешеләр. Ләкин бу кеше әйтә, юк, бу сүзләр дөрес түгел, минем генә сүзем дөрес. Менә сиңа сайт, менә сиңа анда телеграмда группа, менә шунда гына кер, шуны гына укы, монда мәчеттә булган кешенең берсен, берсен дә тыңлама. Берсе дә дөрес сөйләми. Менә мин иң дөрес сөйләүче кеше. Ул кайгыртмый анда аның күршесе аракы эчә, андый кеше. Ул кайгыртмый анда аның туганнар арасында намаз укымаучы кешеләр бар. Аның җаваплыгы шул. Юк, ул аңа кайгыртмый, ул менә бу кешене кайгырта. Кем мәчеткә килде намаз өйрәнергә, һәм шул кешегә шунда ук акыл бирә башлый. Мәчет эчендәме, мәчет тышындамы, кайдыр анда урамда тотып аны, син яңа кеше икән, әйдә мин сиңа хәзер өйрәтеп куям, ничек дөрес ислам динен тотырга. Һәм инде зур-зур мәсьәләләргә кереп китәләр. Анда Сауд Гарәбстанда, Рияд шәһәрендә бер Америка җырчы бер концерт үткәрде. Әйдәгез, берәр хәл итик бу мәсьәләне. Шул мәсьәләне сөйләшеп, ничек анда Сауд Гарәбстанда ул хәлне дөресләргә, ничек бу Америка җырчыны концертын туктатырга. Бу менә бик мөһим мәсьәлә. Аны чишергә кирәк бөтенебез бергә җыелышып. Менә ул җәмәгать шул бер үзебезнең менә бу наданлыгы. Безнең монда Татарстан җирләрендә җомга укытырга мәчетләр э, ябык ябык тора авылларда. Менә анда шунда туктале, мин шул бер мәчетне булса да, җомга көнне булса да эшләтим әле. Менә мин хөтбәне өйрәнеп, вәгазьне алып, ичмасам бер биш кешегә булса да шул авылга кайтып җомга көнне укытып алыйм әле дип. Менә андый кайгы юк бездә. Мәчет эшләми, мәчет бикле, азан әйтелми, намазлар укылмый мәчетләрдә, авылларда, поселокларда. Хәтта менә монда эзлиләр, э, теге Казан юл, юл өстендә булган мәчетләргә кешеләр юк хәзер җомга үткәртергә. Эзлиләр, таба алмыйлар. Менә безнең анда Свияж шәһәре дә менә монда тора. Монда гына мәчет ачыкмы, юкмы, җомга үткәрәләрме, юкмы анда. Мәсьәлә. Ә без аны кайгыртмыйбыз. Безгә Американың җырчысы Саул Гарәбстанда җырлыймы, җырламыймы кайгырта безне. Менә ул җәмәгать шул якларны дөрес карамау, дөрес белмәү менә ахырда шундый нәтиҗәгә китерә. Безнең ислам дине үсү урынына шул түбән дәрәҗәгә төшә башлый. Чөнки без үзебезнең шул наданлык белән менә бу исламның үсешенә бер зур зыян китерәбез. Һәм инде җәмәгать Аллаһ Тәгалә безгә ярдәм итсен, насыйп итсен. Шулай дин, ислам динен дөрес иттереп аңлап, дөрес иттереп алып барып, шул ислам динебез үсеп торсын, мусульманнарның саннары күбәеп торсын һәм бер-беребезне якын күреп, бер-беребезне кардәш күреп, бер-беребезне яратып, бергә яшәп Аллаһ Тәгалә безгә җәннәтләргә керергә насыйп итсен. Баракаллаху лана ва лакум фил Кур'анил азим, нафана ва иякум бил аяти ва зикрил хаким, иннаху хуа джавалул карим ва самиуд дуа.